Татарстан президенті Рүстәм Миннихановның Республика Дәүләт Советына юлламасы 20 октябрьгә планлаштырылган. Анда республиканың эчке һәм тышкы хәле турында мәгълүмат яңгыраячак. 6-нчы чакырылыш Татарстан парламентының 35-нче утырышы Салих Сәйдәшев исемендәге Дәүләт зур концертлар залында узырга тиеш. Татарстанның 2023 елга планлаштырылган бюджетында социаль өлкә чыгымнары бөтен күләмнең 80%-тан күбрәген тәшкил итәчәк. Бу хакта 2023-2025 елларга бюджет проекты буенча парламент тыңлауларында Татарстан финанс министры Радик Гайзатуллин чыгышыннан соң билгеле булды. Ул 45 муниципаль район һәм шәһәр берәмлекләре бюджетларының 911 җирлек бюджетының чыгымнар буенча фаразлары төзелгәнлеген әйтте. Татарстан Республикасы президенты койган бурычларны хәл итү уңаеннан бюджет чыгымнарын сыйфатлаучы айрым үсеш юнәлешләрен билгеләп узам. Беренче чиратта һәм социаль әһәмиятле чыгымнар күләме елдан-ел арта бара. 20-нче елга аларның чыгымнарының 80%-ын тәшкил итәчәк. Чыгым өлеше төзелешендә бюджет өлкәсендә эшләүчеләрнең айрым категорияле хезмәт хакын икътисадта уртача дәрәҗәгә күтәрүгә акча тулысынча каралды. Чыгымнарның дәүләт программалары буенча бүлү дәвам итә. Бюджет чыгымнарының программалар белән тәэмин ителгән өлеше 88%. Дәүләт программалары төзелешендә ил күләм һәм федераль проектлар чагылыш тапты. 20-нче елда алдагы елларда башланган социаль мәдәни өлкә һәм иҗтимагый инфраструктура объектларын төзү һәм капитал ремонтлауны финанслауны дәвам итү тәкъдим ителә. Республика штабында бөтен шул теге авырлыкларны предприятиеләрен карыйбыз, итәбез, ярдәм итәбез. Ул бит менә көн сайын чыгып тора бөтен предприятиянең сорауларын. Бергә утырып, федераль безнең иптәшләр белән бергә, нинди анда ярдәм алырга, мөмкинлек алырга. Андары шул федерация буенча тоже бик күп ярдәмнәр хәзер бара инде менә безнең илдә. Шуны бергә карап, менә безнең эшер шул оператив без аңгария китергә тиеш менә нинди вопрослар куялар. Предприятиеләргә булышырга ул яктан инде. Бу теге логистика буенча да инде вопрослар бар. Аны и предприятие үзләре дә сишә инде хәзер менә хөкүмәт тә, Россия хөкүмәте дә бик каты булыша.